Birinci номер bilen Hayırlı kez dostlar. Мен Каримова Зилара Ришат кызы. Литваның Гүзәл Висагин шәһәрендә туып үстем. Казан Дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамладым. Әлеге көндә Вильнюста IT компанияның PR бүлегендә эшлим. Агач кебек тирән тамырлы, күңелне иркәли торган, назлы телле, моңлы җырлы, ачык йөзле татар теленең bir баласы булуы белән мин бик бәхетлемен. Рәхмәт. Зилара, зур рәхмәт. Bu alkışlar sizge. İkinci номер bilen Хәерле кич, дуслар. Мин Гленнурова Виолинова Киль кызы. Мин яшим Парижда. Туризм буенча магистратураны бетергәч, Парижның кунакханәләр сферасында эшләргә калдым. Әлбәттә, онытмаска тырышып яшим. Әтием, әнием сендергән үземнең милли тамырларымны. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Виолина. Üçüncü номер bilen Исәнмесез? Хәерле көн, дуслар. Мин Губайдуллина Рузанна, Рим кызы, Эстонияда яшим, колледжда укыйм. Рәхмәт. Рузанна, зур рәхмәт. Dördüncü номер астында Исән саумысыз, дуслар. Мин Патхулина Юлия Руслан кызы, яшим Швециядә, Стокгольмда. Стокгольмда экономика институтының студенткасы. Мин татар кызы, үземнең татар кызы булуым белән бик гордыланам. Рәхмәт. Юлия Харин. Beşinci номер астында Hayırlı kut dostlar. Benim ismim Farahova Albina Ashat kızı. Мен Австрия, Вена шәһәрендә яшим. Мин бик яратам табигать кочагында булырга. Шуңадыр бәлки шигырьләр язам. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Altıncı номер Хәерле кич, мин Аделя Мухаммедова Асхат кызы. Мин Булгариядән София шәһәренең реабилитация хастаханәсендә менеджер булып эшлим. Рәхмәт. Zur rəxmət Adile. Yedinci номер астында Хәерле кич, дуслар. Минем исемем Бәйрәмова Инҗил Илшат кызы. Татар халкы бик зур һәм бөтен дөньяга таралган. Минем әти-әниләрем Казаннан, әби-бабайларым Татарстан, Урал, Сибир якларыннан. Ә мин үзем Австриядә, Вена шәһәрендә яшим һәм үземне глобаль татар кызы дип саныйм. Бүгенге җыелыш бөтен дөнья татарларын берләштерә торган чара минем уйлавымча. Рәхмәт. Sözünüzə rəxmət. Sekizinci номер bilen Исәнмесез, дуслар. Минем исемем Хафизова Алина, Илдар кызы. Мин тудым һәм яшим Лондонда. Мин хәзер укыйм Ланкастер университетында. Рәхмәт. Kızlarımızga, güzel kızlarımıza tağda da köşerek alkışlar buraya gidiyor dostlar. Üzümüzün Tatar kızları. Ну и с самыми наилучшими пожеланиями успеха и победы мы позволим сейчас девушкам покинуть сцену, чтобы подготовиться к следующему выходу, где девушки покажут свои способности и таланты. Аплодисменты, друзья! Alkışlar. Bizim de kadirli tamaşaçılarımız sizni